Бар olan дей. Менә кай вакытта шулай киерелеп, татар турында горурланып, аның иштәлегендә шундый шигырьләр бар минем. Нинди югарылыкта булырга тиеш, ничек күкрәк киеп йөрергә тиеш, татар халкы, бай тарихлы татар халкы, әдәбияты биек булган татар халкы, булай куркып яшәргә тиеш түгел. Кайбер вакытларда менә карыйсың сәхнәдә, мин монда түгел идем дигән ничектер урыннарына сеңебрәк утырган кебек тоела башлый миңа кай вакытта. Мен әйтәм, начарлык эшләйдем микән инде мин булай сөйләп дигән уйлар да керә башыма. Ләкин соңыннан кулны кыскалыйлар, рәхмәт сиңа, син бар дип куялар, бәрәкәт куандыра. Шундый сүзләре халыкның. Димәк, безнең халыкның канында гына түгел, ә менә шундый шигырьләр, ялкынлы шигырьләр сөйләгәндә дә татар халкының язмышы турында ул ничектер куркып биришеп калган шикелле хис итәме үзен? Шулай итә ала. Нигәдер моңа ул бәлки мине кызгана торгандыр, моңа инде тимиләр микән инде моңа, тәпәләмиләр микән инде моны дип тә уйлый торганнардыр инде. Бар. Андый чакларда булды. Шакларда булды, эләккән чакларда булган сүз дә юк. Шигырегездә бар бит әле сезнең. Алмаза искә төшерегез әле. Ул шигырь, мин аны ул шигырьне сөйләгән бар Фәрит Хәйруллович Мөхәммәтшинга. Ул аны тыңлады да, бик нык тыңлады, әйбәт тыңлады ул аны. Мин шатлар каттым, игътибар белән. Милләт кешесе бит. Все-таки милләт кешесе, милләт җанлы кеше ул. Соңыннан әйтеп куйды. Кара бу шигырьне җыр итсәң дә була икән дип куйды. Мин ул турыда уйлаганым юк иде. Ләкин менә мин аны рухландырганмын, күрәсең. Яу килә дә кырып китә. Кала берничә бала, шул балалар нигез кора, Гөлстан була дала. Татарлыгын итә татар, барыбер таба җаен, тагын күтәрелә бетәбез дигән сайын, ил нигезе көл булса да далада күмер кала. Моңлы татар күңелендә ул кабат дөрләп ала. Татарлыгын итә татар, барыбер таба җаен, тагын күтәрелә тезләндергәннәр сайын. Дөньяларның асты үскә килгән чаклар күп була. Берәүләр аска киткәндә татар өскә омтыла. Татарлыгын итә татар, барыбер таба җаен, тагын күтәрелә беттек бит дигән сайын. Кыйбласы якты халкымның, шанлы үткән еллары, без түгел кемнеңдер кулы, без Худайның куллары, көрәшә торганнары да һәм җиңә торганнары, менә сөйләп торганнары да һәм тыңлап утырганнары. Менә тезләнгән җирдән күтәрелә татар халкы дисез. Менә бу соңгы вакытта барган вакыйгаларга җавап итеп, без инде бәлки инде баш күтәрергә тиештер. Чөнки шул кадәр менә бу күрше республикалар белән булган мөнәсәбәттә бу халык исәбен алу җаеннан шул кадәр ничектер мыскыллыйлар шикелле тоела миңа кайбер вакыт. Баш күтәргән дигән сүз дөрес түгел. Баш калкытырга кирәк. Әйттем бит башта, горурлык, күкрәк киеп йөрергә кирәк. Без шуннан да менә әле Мәскәү дикторы бу араларда реклама бирә. Тыңладыгызмы? Тыңладыңмы? Менә ул әйтә. Бу безнең Рәсәйне ди. Татарсыз күз алдына китереп булмый. Тыйынбадан бирә. Менә дөрес бит. Бит рус дәүләте барлыкка килгән. Шушы Алтын Урда принципында барлыкка килгән. Аның төзелеше дә үгеме, аның властный структуралар барысы да шуннан алынган. Әни хәтле татар биекләре без бит. Алар инде әлбәттә рус фамилияләрен алып, алар рус дәүләтенә нигез салганнар. Менә бит нинди горурлык ул бит. Ләкин аны менә әйтеп кую, бу бик зур тантана безнең өчен. Biz bilip yaşarga tiyиш, biz күмелеп yaşarga тиеш түгел, bilirga tiyиш, tomırlarını әйтәмеш, bilirga tiyиш biz. Тарихыбызны bilirga кирәк. Кай вакытта әйтәләр миңа? Нишләргә тиешсең без? Әйтерсең лә менә бу идән, менә бу күмелүдән, бу югалудан чыгып булмый бит. Нишләргә кирәк? Мин инде күп белгән кеше шикелле, бәлки дөрестер дә, ләкин бер нәрсә әйтәм мен. Соңгы вакытта гел битеп барабыз дигән вакытта да, биттек саныбыз да әзәй дигән вакытта да, бар безгә белергә, белемле булырга кирәк.
Bizge ziyalı bulurga gerek. Eğer de sıklanıp karap tınlıylar iken nindidir millet vakilleri, evet, uruslar şulay yoktığına otura iken kimsin o deyip sorarga mümkün olur. Sorarga mümkünler şulay. Hem sorayacaklar da tatar bit ol deyip aytacaklar. Mene nersege tinlerge gerek. Mene nersege erişirge gerek bizge. Bizge образованностьны, tilimizni, g'ilimni bulurga gerek. Karıştı. Andi misallar köp. Nindigine bizning aradan çıkan vakillerimiz, evet. Tercümanlar anda, evet. Nindigiler Gayaz İshaklılar, bütün dünyaya ma'lum kişiler. Bir köp bizim. Kıtayda hatta Ma'tuz'un yardımcısı bulup duran kişiler var bizde. Evet. Şuna göre mene şunday bilimni bulurga gerek. Biz şunday vakitte biz hürmetli millet bulabız. Lakin mene bilimli buludan gına tugul anın bitali kelip çıga şunday mecbur itulari degan kişilep tağı degan bir hazır bit. Şunday narsalar birişe başladı. Mınsı üzüngden tura biröw de seni qarap turmay totar dep yazgan vaqtda. Neçe yazdı dep. Evet. Ana nektirge jaza berge de turuşu yok. Qanunda burungi eti baban, abiyin totar eken endi sen ana bik nık anlarga tiş, tüpten uylarga tiş, her mene bilimlilik şundan kelip. Bildin ise bu turda. Bilimliyken sen elbette yalgışlık işlemeyeceksin. Sen Tatar dep yazacaksın özüňe. Nindi zor millet, nindi şap millet. Men gururlanam özüm Tatar bolma. Men köp jerlerde mene Rus kişilere tiskarrak fikir tudursalar, men alarga aytam. Endi yaşlar berekte. Köbüsi kompüterda oturarlar, evet. Benim Novosibirsk'e bir şunday hal boldu. Bu meselede bir Rus yigit tegel kompüterden düşmey, men kitap okuyum, men notebook'um yok benim. Evet. Men ayta Tatarba tegle bulay, а что по-старому там книжки читаешь. Вот ноутбук надо, теgle bulay. И мен turdım demeydim. 8-9'ın neçe dedim. Bik нык каушады. Программист. Программист ol ya. Каян келген? Томскиден келген, Никманда келген Новосибирскке. Мында да мене милиционерларга көп төлөйлөр экен дейм. Мен айтам, сенин специальность бит программист. Ниша булай айтасың? Yok diye akşat көп төлөйлөр, шуңа көрө келдим дейт. Айта алмады ол. Тез гана ноутбуктан 8-9-ны карамакчы еді. Мен айтам, мен кая тапсың алам тез гана. Мен айтам, 72, 72. Қазір birazdan sonra bu koridorga çıkıp gitti. Tükrüne, kakrına tegende bir şeplaşka tege kelgen старик там. Yürüdü, meydem akırıp yürümesin, Andrei. Нельзя такого делать. Деп замечание сам тынышкына. Ну, айтам, ну, другой вопрос, задачу дам. 9-8 нечеден, кирисин. Но это вообще сложно deydi. Şundan soň Tatarlarning kim ekanini anlatdыңызмы? Mine şulay eme. Bu tagın çıkıp gitti koridora. Men aytam, не ходи так. Я убедительно прошу. Ты не прав. Ага. Men aytam, сказать еще пример. Сена bir пример. Aytayım mı tagın? Men aytam, великий русский язык. Язык Пушкин'dan dansı dağın. Öyle Müslümanlığı eme. Endi bar xonanda. Bir kilo Lermontov'da Пушкина, evet, bütün işini şutlap çıkardım ben. Şunuşevskiler, nelerin, bütün işini eğitip çıkardım. Büyüklerini, Tolstoylarını, evet, bütün işini eğitip girdim de, nесмотря на это, alfabette, evet, A harfine, birinci A harfine Rus tilinden birine sözde yok. Вообще bu. Aptırada bak. Как нет, ты арбузды? Арбуз у вас не растет. Meydem karpuz из двух корней состоит. İki tamirdan tura meydem. Kar hem buz. Все. Bitti. Tındı. Tınga saat 2. Olmazsa bu. Спишь? Нет, не сплю. Yapmamım. А я нашел на букву А. Нинди söz Анастасия. Найдем Анастасия, это вообще византийское название. У вас на букву А нет. Все, конец, сдался. Mana şuna göre men bildikli tugul bu uçrakta. Yok kına nerseler. Şuna göre mene alar bilen şulay gadi misallar bilen gende de alar bilen söyleşirge bolar. Ele üstünde bolasın şular bilen.
Bu әзрәк кенә мактауны килеп чыкты. Ярый да менә шундый шәхесләребез булса, вакытында җавап таба белә торган менә шундый кешеләргә. Менә юмор. Менә ярдәм Тагын итә. шул юмор. Син ирекле. Беләсеңме, юмор белән син белеп торасың үзеңне. Сен аңа бирешмәячәксең. Нәрсә булса китереп чыгарасың. Минем башыма каян килгәндер ул вакытта. Ну, миңа бит бөтен татарны хәзер монда шишмәкне якларга кирәк ул әйткән бит. Мин бит Гагарында бит мин Карпат, Татьяншанда мин уже именно Уралда мин. Таулар бар бит бездә. Шулай ук. Шулай итеп якларга туры килде. Алмаз абый нәкъ менә яшьләрнең бәлки көчләп менә шушы фикерне тагу. Син татар, син язылырга тиеш. Бәлки яшьләрнең шуңа ниндидер каршылык туадыр. Аңлыйсылары килмидер. Нәкъ белә бәлки юмор аша кызык иттереп аңлатыргадыр. Әлбәттә. Син миңа сөйләп торасың, мин шул турыда сөйлим бит. Сиңа сөйләп торам. Шулай кирәк. Белемле булырга кирәк. Белергә тиеш әйтәмеш бөек кешеләреңне. Анасын менә шунысын да әйтәм. Мин бик күп чыгышлар ясыйм. Мәктәпләрдә, менә 10 ел эчендә мин 1200 мәктәптә булганым. Алмаз Гыймадиев дигән ул балалар язучысы. Без икәү йөрибез аппаратура белән. Беләсезме, артка утыралар, котырырга тиешлеләр, яме урыс теллеләр, урысча гына сөйләшәләр. Алар беләләр, менә күп язучылар бит инде баралар очрашуга. Алар да бара бит инде. Ну, алар анда түзеп тора алмыйлар, утыра алмыйлар алар. Тыңлый алмыйлар. Чөнки бик тә күңелсез аларны тыңлап утырырга. Чөнки алар персонажларын, романнарын сөйлиләр, аны укымаганнар, белмиләр алар, шуңа күрә аларга кызык түгел. Безнең программа бөтенләй икенче, развлекательный, шулай юмор формасында эшләнгән. Алар беренче җырлап ибәрәсең тавыш белән, яхшы тавыш белән. Ага, теге күзләре кая? Булар күккә түшәмгә кара. Абый, бармаш бармагын күрсәтәләр. Раскованный алар үзләре. Менә шулай итеп куясың. Менә монда шәхес белән тәрбияләп китә. Мин аны беләм бик яхшы. Менә татар абыйсы менә шушындый аңа программа бирә 50 минут. 50 минут аңа җырлыйсың да, шигырь дә сөйлисең, мастер-класс бирәсең, табышма, бөтенесен бирәсең, бүләген бирәсең, аларга бөтенесенә, менә бөтенесенә өләшәсең. Без бөтен китаплар, журналлар өләшеп барабыз аларга. Беләсеңме, шулар соңыннан менә шушлар тәртипсезләр дип шутланган балалар, малайлар, иң беренче, абый, татарча, сезгә булышырга мөмкинме? Аппаратурагызны алып мөмкин. Менә иң шулай баскыч төбенә чыгып мәктәпнең, иң менә шулар узатып калучылар шулар. Менә үрнәк кирәк балаларга. Үрнәк. Алар күнеккән, рус кешесе булса биек, татар кеше булса свой, теге үзеңнеке, пүштәк дип уйларга. Менә шундый дәрәҗәдә бар төшеркелек бар бит. Горурлык кирәк, горурлык хисе тудыру өчен менә шул кирәк. Шулар кирәк. Кешеләр кирәк, шәхесләр кирәк. Менә шушындый нәрсәләр. Мин тәкъдим итәм. Шулык татар сүзе дигән бәйгә китте. Безнең ниндидер менә бу үзгәреш җилләре, Сез андый бәйгеләргә ничек карыйсыз? Татар телен популярлаштыру. Аны кайбер ниләрдә мин бөтенләй асылын әйтә алмыйм. Мин әйтә алам, алар әйбәт нәрсәләр алар, әйбәт. Ләкин аларның асылында күбрәк бизнес. Бизнес ята. Менә шуның белән акча эшләү, шуның белән әйбәт нәрсәдер баеп китү. Безне акча белән генә каратып була димәк. Акча белән булсын, акча белән. Заман таләбе. Но бит шулай, әмма ләкин әйбәт ул әйтик, ул фестивальләрне, ул конкурсларны бурырга кирәк, әлбәттә. Мин әйтә киләм һәр вакыт. Әгәр дә син кичкенә генә, бәләкәй генә гамәл кыласың икән, иң беренче син уйларга тиеш. Нәрсә турында? Сиңа бу милләтең өчен файдасы бармы, юкмы? Милләтең өчен бармы бу гамәлең? Әйбәт, файдасы. Әгәр дә аны уйлый белмисең икән инде, уйларга тиешсең, авылда син авыл кешесе. Или кайсы да булса, кварталда, шәһәрдә булса, авыл кешесе. Авыл кешесе алдында ни дип җавап бирәсең син менә? Лыгыртап сөйләп, минем шикелле менә сөйләп торучылар булса, әйбәт, бик мәгънәле сүз әйтергә, җырың булсын, мәгънәле булсын, тәрбияви булсын. Әгәр дә аны да уйлый белмисең, аны әниең алдында, нәрсә дип әйтерсең кайткач, телеңә салынып утырсаң, теләсә нәрсә. Менә шуңа күрә һәр гамәлең булырга тиеш, милләтең өчен файдалымы, юкмы икәнне. Алмаз абый, менә безнең тыңлаучылар бик күптер менә сорау да биргәннәр. Нәкъ менә шундый ярышларда, сугышларда, бил алышларда кыю татарлар иң беренче булып һәлак булганда, һәм алар нәсел калдыра алмаган дигәннәр. Сез бу фикергә ничек карыйсыз дигәннәр? Ну, андый бар инде безнең. Андый хәлләр күп, әлбәттә.
Татар ул вакытта менә безнең бит әле Аллага шөкер бу араларда теге зур сугышлар, зур афәтләр килгән юк ул яктан. Әйбәт. Ул вакытта беләсеңме нәрсә әйтергә мөмкин, моны акларга мөмкин. Алар бит Совет заманында яшәделәр. Бушлай уку, байлар юк, әйме. Бушлай медицина, әйбәт. Ил, ватан төшенчәсе бар иде. Хәзер ватан төшенчәсе юк. Хәзерге заманда. Нишләп мин кемнәрнең дә байлыгын сакларга өчен каягы сугышка китәргә тиеш? Мин үзем әйтәм моны. Әйбәт. Минем милкем юк. Кем килсә дә барыбер кебек миңа, әйбәт. Ләкин барыбер эштә бар горурлык, бар илне, татарлыкны саклау өчен бердән-бер куркыныч шушы татарыбыз яшәсен өчен курку бар. Анысы бар. Аның өчен кабат шундый тәкәбберлек эшләргә мөмкин. Без гомребезне жәлләмәскә мөмкин. Аңа без сак торабыз. Без аңа барабыз горурланып татарыбыз өчен. Теге вакытта шулай ил өчен бардылар. Сталин дип әйттеләр, әйбәт. Чөнки аларның сакларлык, аларның һәрберсенең үз өлеше бар иде. Иркенләп йөриләр иде. Бер кайгы юк, ишек бикләшле түгел. Чырагын алып куясың, таяк куйдың, киттең, чөнки кирүче юк анда. Анда урларга да әйбер юк, әлбәттә. Таларга да әйбер юк, әйбәт. Ләкин аның идеологиясе бар иде. Лек икенче лицо, икенче кеше идеология буенча секретарь иде. Идеология без нинди җәмгыять төзибез, кая барабыз, безнең кыйблабыз юк хәзер. Нәрсә өчен мин яшәргә тиеш? Әйбәт. Менә бу сорау менә бу. Менә мин хәзер нишләргә тиешсең, бер уйлап куйганда. Мин инде кешеләргә нәрсә дип әйтәм инде, бер чарасызлык булган күрә. Менә шуннан бәләкәй генә кызык тапты, менә шул шомагына җыр инде дип әйтәм инде аптырагач. Кая барасың? Урыс әйтә, об стенку горох. Бер файдасызга. Сайлыйбыз берәүләрне, получается, икенчеләр, өченчеләр. Алмаз абый, безнең инде менә тапшыруыбыз ахырына якынлаша. Сезне тагын бер тапкыр чакырмыйча булмас, мөгаен. Темаларны уйлап табыгыз. Чөнки без өлгермибез менә халык исәбен алу чарасыннан. Ни көтәсез сез? Мондай якта минем бу теге халык санын алу буенча минем ничәнче елны булды ул соңгы. Мен Закир Шахбан белән икәү без Пермь өлкәсендә, Свердлов өлкәсендә, Чиләбедә булдык, Оренбургта булдык. 40 концерт бирдек икәү аның белән. Менә ул чараны бик әйбәт беләм. Бу бик кирәк. Очрашулар кирәк. Чыгып китәргә кирәк. Менә шундый өлкәләрдә йөрергә кирәк. Агитация. Мондый очракта шундый матур сәнгать үрнәкләре күрсәтергә кирәк. Шунсыз булмый, җырсыз булмый, әйбәт, шигырьсез булмый, билгеле шәхессез булмый анда йөрергә. Күренергә кирәк, үзебезнең бөеклекне күрсәтә белергә кирәк. Монда кемгәдер барып, өенә барып, тегеләр була, син языл, син болай, бу үтемле түгел. Өенә кергә кирәк, телевидение аша, әйбәт, менә шундый ниләрне, ул чараларны әлбәттә хәзер һәр өлкәнең бар телевидениесе бар, әйбәт, өлкәнең радиосы бар, аларны чакыра алалар. Әле без ул елларны булган вакытта андый чаралар әле бик юк иде. Хәзер мөмкинчелек бар. Менә шушындый үрнәк белән күрсәтергә кирәк. Булдыклы халык безнең, әйбәт, татар бөек халык икәнне күрсәтеп, урында күрсәтеп кайтырга кирәк. Менә шулай эшләргә кирәк. Без бүген үз чиратыбызда сезгә бик зур рәхмәт әйтәбез. Үзегезгә уңышлар телибез. Бергәләп милләтебез өчен татар булып язылып. Менә шушындый радиолар һәрдаим менә шушы темага, шушы темаларга менә дигән безнең шәхесләребезне чакырып сөйләшү булса, бик әйбәт булыр. Бу сезгә бары тик халкыбыз татар булып язылган, татар буласы килгәннәр һәм булырга маташучылар әлбәттә шикләнмичә татар дип язылырлар.